Сан әулиесі повест. Автор Айзира Гареева Ақшура. Повестның соңғы кесегін оқим. 1948 елның бір күнінде Абдулғазиз Беккені хәзрәтләрінің бақша ішіндегі үйінде Шираттағы бір тупланды. Жиылыш шактый ұзаққа созылды. Түннің икенче ярты шыққанға қадар дәвам етті. Ұстаз янынан айырылырға теләмәү, вакытның сизелми үтүе һәр икесе сәбәп иде. Киләчәктә Төркиянең иң хөрмәтле шәхесләреннән, дәүләт эшлекләреннән берсе буларак тарихка керәчәк 22 яшьлек Әрбакан һаман китәргә ашыкмады. Шәйхе белән ялгыз калды. Алар сөйләшмәделәр. Башкалар бар да ничек зикр әйтеп утырсалар, шул ук рәвештә дәвам иттеләр. Иң соңгы кеше чыгып киткәндә генә берничә секундка күз карашлары очрашты. Күзгә күренерлек бөтен үзгәреш, сөйләшү шул булды. Ике тулып киткәндә өйдәге гаҗәеп төн тынлыгын ишекне ипләп кенә каккан тавыш бүлде. Гүя кемдер түгел, гамәл кылар вакыт ишек шакыды. Әрбакан кузгалырга иткән иде. Остазы кулы белән ишарәләп утырырга кушты. Ишекне үзе барып ачты. Шәкертләреннән берсе, Вахви исемле адвокат, уланы хуш килдең дип каршы алды. Кунак өй түренә узганда, Әрбакан белән остазы күз карашлары белән генә мизгел эчендә яңа бер аңлаштылар. Ул арада адвокат бей идәндәге түгәрәк тәбәнәк өстәл янына утырды. Сүзне озакка сузып тормыйча, хәбәрен җиткерде. Бүген гамәлдәге хөкүмәт бер карар кабул итте. Хөкүмәт исламга түгел, үзләренә хезмәт итәчәк усулдагы һәм квалификациядәге имамнарны җитештерергә тели. Шәйх әфәндем, без бу имамнарны исламга хезмәт итүчеләр буларак җитештерергә белербез. Әрбаканның бу мәсьәлә белән танышлыгы йөзенә чыкты, әмма шәйхен узып нидер әйтергә басмады. Бары тик танышы сөйләшкәндә, аны сүзләрен җипләгәндә баш селкеп кенә торды. Абдулғазиз әфәнде кунагына төбәлеп: "Бу бик мөһим. Безнең теләгәнебез дә нәкъ шушы, исламга хезмәт итүче имамнар җитештерү", диде. Аннары бераз уйлана төшеп, хөкүмәт вәкилләре тирәсендә йөргән кунагыннан сорап куйды: "Ярый, бездән ни телисез?" "Миңа 7 кеше бир, фотолары һәм документлары белән." Икенче көнне Абдулғазиз әфәнде шәкерте Әрбакан ярдәмендә фотографиялар һәм документларны җыеп тапшырды. Документлары җыелган кешеләр 65-70 яшьләрендәге баккал, кибет, касап, ит кисүче, аяк киеме төзәтүче кебек кешеләр иде. Адвокат гыйлем тарату җәмгыятен менә шушы документлар нигезендә корды. Гамәл нияткә карап тормышка ашар. Иң мөһиме, ниятең яхшылыкта булырга тиеш. Иң мөһиме, ниятең яхшылыкка илтердәй бер уйдан торсын. Ходай кашында хәерле бер эшкә башлангыч булсын. Ә инде акыл һәм зирәклекне дә куллансаң, гамәлең алга китәр. Шәйх шәкерте белән бергә төнге карарын кабул иткәндә менә шуларга таяна. Гыйлем тарату җәмгыятенең рәсми оештыручылары буларак 60лап кеше күрсәтелә. Озак вакыт узмый, хөкүмәт аларны җыеп тикшерә, сорау ала башлый, әмма тикшерүчеләр шикләнерлек бер сәбәп тартып чыгара алмыйлар. Бу балтачы Нияздан берни чыкмас. Бу ярма сатучы Әхмәд ни кыла белер? Бу бик аяк киеме төзәтүче адәм, үзенә дә файда итә алмаган бер карт адәм безгә нинди зыян, зарар тигезер?" дип җәмгыять эшчәнлегенә ризалык бирәләр. Шушы рәвешле гыйлем җәмгыяте Аллаһы ярдәме белән казасыз, бәләсез эшләп китә. Берникадәр вакыттан соң юнәлтүчеләр үзгәрә, идарәгә белемле кешеләр килә, көннән-көн имамнар хәзерли торган мәртәбәле гыйлем тарату җәмгыяте буларак көч ала, имам-хатиблар мәктәпләре ачыла. Әлеге вакыйгадан соң ярты гасырдан вакыт узгач, җәмгыять чыгарган бюллетенда оештыручылар исемлегенә кергәннәрдән ул вакытта исән-сау булган бердән-бер кеше Өмәр Лутфи тәкә үзенең хатирәләре белән уртаклаша.
Абдулгазиз Беккені хәзрәт динне тарату, халыкка җиткерү, хәерле балалар җитештерү өчен хаваслы иде. Аның зиһене бик көчле иде. Гомере кыска булды әмма. 1952 елда хаҗга китте. Шейдән башка берни ичми торган кеше анда Дамастан килгәндә салкын сулар эче хасталанган. Бугазында яман шеш булуы әйтелә. Шунда беренче тапкыр давалана, табиблар аның калуын таләп итәләр. Ләкин янындагылар тизрәк балалары янына кайтырга ашыгалар. Кайткач, даваларбыз диләр. Кайткач, хәзрәтнең шире тагында көчәя. İstanbulга килгәч, 1-2 айдан соң мәрхүм була. Аллаһ рәхмәт әйләсен. Казан әүлиясенең аты куручылар, җәмгыятьне куручылар исемлегендә түгел. Менә шулай остаз шәкертләре чылбырында саклана. Ул әти-әнисеннән ишеткән гыйбарәләрне, балача хатирәләрен уртаклашып, һәр сүзенә тугрылык саклап, гомере буе ислам нурын өләшеп яшәгән бер инсан. 1926 еллардан башлап, 1952 елда мәрхүм булганчыга кадәр дингә хезмәт итте. Сүзләре дә, гамәлләре дә кешеләр күңеленә яктылык булып кирип кала. Накшбандия тарикаты силсиләсендә мөршидләре Мустафа Фәйзи һәм Абдулла Хасиб әс-Сирини ярдәмчедән соң Абдулгазиз Беккені әл-Казани исеме белән язылды. Бер-берсенә гыйлем тапшыра килгән остазлар һәм шәкертләрнең алтын силсилә дип аталган чылбырында әл-Казани 38-нче буҗра. Абдулгазиз хәзрәт Төркиянең дини, сияси, фәлсәфи, фәнни һәм техник тормышына өлеш керткән билгеле шәхесләрнең остазы була. Шәкертләреннән берсе премьер-министр булган профессор Нәҗметдин Әрбәкан. Ул исә Төркия Җөмһүриятенең элеккеге президенты Абдуллаһ Гөлне һәм бүгенге президенты Рәҗәп Тайип Эрдоганның остазы. Бәлки дә Эрдоганның чыгышлары вакытында киберле кешеләр килмәсен дигән сүзләрне куллануы остазларыннан килә торгандыр. Казан әүлиясе гарәпчәдән төрекчәгә тәрҗемә иткән Әхмәд Зият Көмешханәинең Рамуз әл-Хадис китабы Төркиядә шәкертләре тарафыннан 1982 елда 2 китапка туплап басылды. Йомгак урынына. Казан каласында 32 бүлмәле йорты булып, шул йортында шәкертләр асраган, дини мәҗлесләр уздырган дини бер сәүдәгәр әфәнде Харисның 7-8 яшьлек малае йокысыннан таң сызылганчы ук уянды. Һәм һәр көндәгечә янә бакчага ашыкты. Шул тәүлекнең иң гүзәл мизгелендә, сәхәр вакытында кошларның сарауларын мөкиббән китеп тыңлый. Бүтін тереклек таң атканчы, ыгы-зыгылардан торган көн башланганчы, Аллаһ белән сөйләшә. Тирә-юнь дугалар кабул була торган шушы илаһи бер мизгелдә Аллаһка сәҗдә кылырга, дугалар әйтергә, тәүбә итәргә ашыга. Газиз кичкенәдән әлеге күзгә күренмәс халәтне, сәхәр вакытының муҗизаи гүзәллеге, серлелеге, кошлар әйткән зикерләр аша бүтән рухы белән тоеп йөри. Иртәнге намазга кадәр рухи дөнья рәхәтеннән аерыла алмыйча бакча түреннән берничә кат әйләнә. Кошлар зикерен тыңлап, күңеле хозурлана. Таң җиләслеген хис итмәслек дәрәҗәдә онытылып йөри. Һәр көн шулай, сәхәрдән үк йокламас бер бала булды ул. Һәр көн бабалары каласында дугалар капкасы ачылганны тоеп, таң каршылады. Көндезләрен әтисенә ярдәм итәргә ашыга. Әтисе генә аңар эш кушу ягында түгел. Һаман үз сүзе сүз. Мин исән чакта ял ит. Миннән соң башыңа килгәннәрне кичерерсең. Эшендә эшләрсең ди. Ни кылсын? Малайлыгы белән әнисе янына барып, әтисенә булышырга теләвен, әмма ял итәргә кушканын сөйли. Әмма әнисенең дә җавабы һаман бер төсле. Бирергә теләгән кулына китереп куяр юлына. Повесть тәмам. 2018 ел. Автор Айзрек Гәрәева Акчура.